Сәлемсіз, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Безнең дә эш, аларның да эше халык белән эшләү. Участок полиция вәкиленең эш көне ничек уза? Аның белән бик якын бергәләп командировкаларга бергәләп. Ознакайда мемориаль токта ачылды. Госавтоинспекция настоятельно рекомендует использование детского удержустройства. Куркынычсыз каникуллар дәвам итә. Татарстан нефтчеләре арасында һөнәри осталык бәйгеләре дәвам итә. Бу юлы Тихоновка авылында урнашкан укыту полигонында электромонтерлар көч сынашты. Вакуумлы сүндергечне сүтеп җыеп, аның барлык параметрларын билгеләү һөнәри осталык бәйгесендә катнашучыларның төп бурычы булып тора. Белгечләр сүзләренчә, биредә эшне башкару төгәллеге, тизлегеннән тыш куркынычсызлык кагыйдәләре үтәлү һәм кирәкле беркетмәләрне дөрес тутыруда исәпкә алына. Бәйгедә тәүге кабат катнашучыларда инде озак еллар җиңү яулап килгән осталар да бар. Барысы да бер фикердә, мондый очрашулар замана таләпләренә туры килергә һәм һөнәрнең дәрәҗәсен арттырырга мөмкинлек бирә. Быелгы катнашучыларның эшен комиссия югары бәяләде. Бәйге нәтиҗәләрендә 3 җиңүче билгеләнде. Аларның исемнәрен нефтчеләр көнендә игълан итәчәкләр. Эшнең иң әйбәте үзең яратып башкарганы, бары тик шундый фидакарьләр генә уңышка ирешә. Участок полиция хезмәткәрләренең хезмәте аерым бер юнәлеш булып тора. Киләсе сюжет авыл участок полиция вәкиле Евгений Попов турында. Ул бу вазифада Бөгелмә районында эшли. Аның эш урыны 30-га якын авыл җирлеген берләштерә. Евгений Поповның бер эш көнен Айгөл Шәрәфиева карап кайтты. Планеркадан соң турыдан-туры эш урынына. Участок полиция хезмәткәре Евгений Поповка тыныч тормыш көне төшенә генә керә. Анысы да әгәр йокларга өлгерсә. Эше җитәрлек. Контроль астында булган җирлекне йөреп чыгу беренчел максат. Ә бу 30 авыл җирлеге һәм 6 административ пункт. Шикаятьләр буенча кабул итү һәм урынга чыгу аның эшенең бер өлеше генә. Барлык пунктларында тикшерүгә, көнкүреш низакларын җайга салырга кирәк. Җирлек башлыгы белән очрашуда хокук тәртибен тәэмин итү һәм ныгыту буенча уртак эшчәнлек планы төзелә. Участок полиция хезмәткәрләре белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Чөнки безнең дә эш, аларның да эше халык белән эшләү, халык мәнфәгатьләрен кайгырту. Шуның өчен алар бик актив катнашалар безнең авыл советы тормышында, бөтен авыр вакытларда һәр вакыт ярдәмгә килергә әзерләр. Авылларда участок полиция хезмәткәре иң хөрмәтле кеше. Балалар да, өлкәннәр дә аны үз туганнары кебек каршы ала. Алар биредә иң элек профилактик эш алып бара. Шомафилар йокламый, халыкны алдауларын дәвам итә. Успевать нужно везде, стараешься как можешь. Выкладываешься на полную. Все, что возможно, от себя стараешься сделать. Работа, да, она нелегкая. Как с утра встал в 6 часов утра, так и начинается до последних часов полуночи времени. Круглосуточная работа идет. Профилактика соцмошенничества, выезда на вызова совместно со следственно-оперативной группой. Разрешение разных бытовых семейных вопросов. Ел ярым элек Евгений Попов Алексей Богданов йортын саклап калган. Йорт яныннан узганда төтен күреп тәрәзәне ватып йортка керә. Коткараучыларны чакыра һәм янгын турында хуҗага хәбәр итә. Хәзер әлеге йорт яныннан узганда туктамыйча үтми, зыян күрүченең хәлләрен белешә. Начал уже гасить пламя с соседом. Спасибо и за тот случай. Очень большое спасибо. То, что действительно он просто выручил, помог. Участок полиция хезмәткәре һәр кичкенә генә хокук бузу очрагына да җавап бирергә тиеш. Менә инвалид акча янчыгын югалткан, таксида калдырдым дип уйлаган. Ә чынлыкта аның акча янчыгын әтисе яшергән, чөнки улы спиртлы эчемлекләр ярата. Эш хәл ителде. Табылдыкны фотога төшерергә һәм фотоларны эш кәгазьләре янына урнаштырырга кирәк. Элек хөкем ителгән күптән түгел иреккә чыккан кешеләрдә авыл участок полиция хезмәткәре контролендә. Алар белән профилактик әңгәмәләр үткәрергә кирәк. Шулай итеп, көннең төнгә ялгап, Евгений Попов хезмәттәшләре белән район территориясендә закон һәм тәртип саклый. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Ознакай районы Карамалы авылында озак еллар колхоз рәисе булып эшләгән Җиһангиров Әнәс Шакир улы истәлегенә мемориаль токта ачу тантанасы булды. Анда район җитәкчелеге, легендар шәхеснең хезмәттәшләре, туганнары, балалары, ветераннар катнашты. Әнәс Җиһангиров 1939 елның 1 гыйнварында Урсай Күлүч авылында дөньяга килә. Мәктәпне тәмамлагач колхозда терлекче булып эшли, атлар карый. 3 ел армия сафларында хезмәт итеп офицер булып кайта. Энесе белән бергә Казан авыл хуҗалыгы институтына укырга керә, аны кызыл диплом белән тәмамлый. Әнәс Шакирович та 20 елдан артык җитәкче булып эшләгән, шушы бөтен булган биналарны, клубларны
мәктәпләрне, йортларны, фермаларны, амбарларны аның вакытында төзелгән. Шарага Әнәс Шакир улын хөрмәт итеп, аның якыннары, авыл халкы белән бергә хезмәттәшләре дә килгән иде. Әнәс белән без бергә эшләдек. Бигрәк та контакт безнең шундый ряд булды. Руна бизнесы булгачтан. Эшләгән елларда, шул Руна елларында безнең аның белән бик якын эшләргә туры килде. Бергәләп командировкаларга бергәләп йөрдек. Ул как хозяйственник очень бик хозяйственный кеше, но как кеше эшләүче. Ул эшләгән чорда барлык торак пунктларда су линиялары үткәрелә, юллар салына. Әнәс Җиһангиров ярдәме белән Тымытыга авылында катнаш азык заводы төзелә. Фидакар хезмәт иясенең исеме мәңгеләштерелеп, истәлек тактасына язылды. Кеше алгышларыбызны бүләк итәбез. Һәм инде шушы Бәләкәй чагымнан ул агроном булып кайтты. Әле ул институтта укыган вакытта мин бик бәләкәй кыз идем. Ул мотоциклына утыртып, мине басуга чыга иде. Менә һәрбер басуга кереп, һәрбер басуның үрнәкләр җыеп чыга идек икәү. Гербарий сыман иттереп инде. Тормыш иптәше Мәзгудә ханым белән бергә алар 2 бала тәрбиялиләр. Бүгенге көндә уллары Нәфис Азнакайда яши, кызлары Нәфисә Казан шәһәрендә. Безнең әти буларак шын әти иде. Ул инде үзен бүтән җанын, тәнен балалар дип, оныклар дип наша яшәгән кеше. Ул инде үзен кайгыртмыйдыр. Эш ягыннан караганда ул шын коммунист булды. Инде менә шын мәгънәдә классический. Безнең өчен инде ул шын әти, яхшы күңелле, бик тә мәрхәмәтле, бик тә таләпчән үзенчә. Чынлап та ул бик көчле, шундый легендар кеше иде. Кырыс та оештыра да беләдер. Аның бер генә киче дә ул планлаштырмыйча ятмыйдыр. Иртәге көнне әле инде пенсиядә булып та менә 80 яшына җиткәч тә икенче көнне планлаштырып йокларга ятадыр. Бу истәлекле көндә туган көннәрен билгеләп үтүчеләргә хезмәт алдынгыларына дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Районда авыл хуҗалыгы үсешенә зур өлеш керткән, агросәнәгать тармагын үстерүгә үзләреннән зур өлеш керткән кешеләргә хөрмәт, мәңгелек. Һәм бүген районда 54нче мемориаль такта ачылды. Илмира Шарифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Статистика күрсәткәнчә, балалар белән юл транспорт һәлакәтләре саны август-сентябрь айларында арта. Яшүсмерләр җәйге ялдан соң юлда куркынычсызлык белән бәйле күнекмәләрне югалта һәм аларга транспорт мөхитенә өстәмә адаптация таләп ителә. Мәсәлән, 2021 елның августыннан сентябрь аена кадәр 73 юл транспорт һәлакәте була, аларда 82 бала зыян күргән. Ел дәвамында теркәлгән юл транспорт һәлакәтләренең гомуми санынан 27,1% тәшкил итә. Юл транспорт һәлакәтләрен кисәтү һәм булдырмас өчен ЮХИДИ инспекторлары даими рәвештә балалар белән дә, өлкәннәр белән дә профилактик чаралар үткәрә. Алар турында тулырак сюжетта. Җәй балаларның иң яраткан фасылы, чөнки бу күңел ачу өчен иң кулай вакыт. 37нче балалар бакчасы педагоглары да балалар белән җәяүләр фәннәре мәктәбе дигән күңелле чара оештырды. Аның максаты мәктәпкәчә яшьтәге балаларда юлда куркынычсызлык күнекмәләрен формалаштыру. Балалар белән хәрәкәтле уеннар уйнадылар. Кунакка светофор үзе килде. 2022 елның 7 ае эчендә республика юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 245 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 7 бала һәлак булган һәм 258 яраланган. Балаларның юл транспорт имгәнүләрен кисәтү максатыннан 2022 елның 22 августыннан 11 сентябренә кадәр Татарстан Республикасында игътибар балалар акциясе уздырыла. Отдел ГИБДД, отдел МВД России по Альметьевскому району напоминает, что в соответствии с пунктом 22.9 правил дорожного движения Российской Федерации перевозка детей в легковом автомобиле на переднем сиденье в возрасте до 12 лет, на заднем сиденье в возрасте до 7 лет должна осуществляться с использованием детских удерживающих устройств, соответствующих его росту и весу. Госавтоинспекция настоятельно рекомендует использование детского удерживающего устройства и при перевозке детей до 12 лет на заднем сиденье. Дети старше 12 лет должны быть пристегнуты ремнями безопасности. Акция кысаларында ЮХИДИ хезмәткәрләре Ремсервис транспорт шоферлары белән очрашты. Хезмәткәрләр Әлмәт районы буенча аварияның торышы турында мәгълүмат җиткерделәр. Машина йөртүчеләр тарафыннан юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуга юл куелган очракларны күрсәттеләр. Юл транспорт һәлакәтләренең сәбәпләрен һәм шартларын билгеләделәр. Исерек хәлдә транспорт чаралары белән идарә итүгә юл куелмауга аерым игътибар бирелде. Соңыннан тематик видеороликлар күрсәтелде. Госавтоинспекция по Альметьевскому району напоминает, что использование ремней безопасности снижает вероятность гибели
или получение травм при дорожно-транспортных происшествиях для водителя и пассажира переднего сидения на 50%, а пассажиру заднего сидения на 25%. При опрокидывании пристегнутый ремень безопасности повышает шансы на выживание в 5 раз. Bu sizge eşitkiresi soňgy maglumatybız idi. Min Lina Hasanşin ham montaj operatory Olivia Ramalova sizning bilan sog bolaşabız. Isenimi bolýas.